Семинарда Татарстан һәм Башкортстан республикаларының төрле районнарынан умартачылар катнашты. Тәҗрибә уртаклашу умартачылык өлкәсендәге яңа эш алымнары белән танышуны максат итеп куйган семинар ныклы әзерлек белән үтте. Тырышка торгач, инде юлларда Аллаһ ашкар, погодаларда позволяет итте. Инде үзебездә ялга туры китереп, шулай матур эшләгәч, Камил абыйны хөрмәт итеп, менә быел әлхәмдүлиллаһ шөкер, беренче мәртәбә шул юлларда 300 километрдан артыграк килеп, менә шу семинарда катнашабыз инде. Бөтен кеше әзрәк үрнәк алып, әзрәк киңәш сорап, киңәшләрен куллап, инде киләсе елларга үзебезнең эшебездә шул чагылса бик зур бер ярдәм тия торган семинар була инде. Семинарда катнашучылар бал кортларын карау буенча яңа технологиялар, киләсе бал җыю сезонына әзерләнү буенча фикер алышты. Биредә бал кортлары өчен яңа материалдан ясалган оялар да тәкъдим ителде. Менә бу смотровой умарта дип атала. Менә инде менә шушы умартачылар үзләре эшлиләр. Менә шушының ичендә умарталар, умарта рамнарында кортлар яшиләр. Һәм моны өйгә кертеп куеп була. Менә өйдә бу инде кыш буенда, җәй буенда, көз буенда, яз буенда шушында кортлар яшиләр. Корт һавасын, корт сулышын сулап шушыны утырырга да була. Тырыш хезмәте һәм авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре көне уңайыннан Камил Шәеховка районның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсенең мактау грамотасы тапшырылды. Семинарда оештырылган күргәзмәдә умартачылык буенча яңа төр эш кораллары да урын алган иде. Андай тату группа шулай бер-берегез белән киңәшләшеп, матур иттереп эшлисез, ярдәмләшеп бер-берегезгә, шуңа инде сезгә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Шуннан да инде умартачылар алатыгы төрле юл була, ничек кенә булса да матур иттереп эшлисез. Сезгә алдагы елда да шулай матур иттереп эшләргә. Камил абый умартачылык белән 2003 елдан бирле шөгыльләнә. Аның умарталыгында эпидомик та бар. Мондый спа процедураларны бик файдалы дип белгечләр. Менә бу минем эпидомигымда эшләп куйдым инде, кешеләр бик мактагач. Моның нәрсәсе? Хәзер күрсәтәм, менә монда җотагы бар. Бу җотакка кирип җотасың инде, монда сак менә булай күтәреп куеп була. Менә умарталар шунда тора. Менә шунда инде хәзер инде шукрага булган әтеге вакытта җәйгә сиккә куям инде. Монда кортларның үзләренең исләре чыга, шуны сулыйсың. Бу инде менә давленияларга, тынжуларына бик файдалы инде. Семинарда катнашучы күрше район вәкилләре республика кунаклары билгеләп үткәнчә, умартачылыкны үстерү өчен Мөслимдә табигать шартлары бик уңай. Динамик үсештәге умартачылык тармагы җирлегебездә киң кулач алса да, бу төр продукциягә ихтыяҗ арта бара. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.